Башкортостан махсус хәрби операцияларга катнашкан яугирларга гуманитар ярдәм җибәрүен дәвам итә. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Эштанова. Программабызның кунагы Стәрлетамак район хакимияте башлыгы Рита Самигуллина. Һаумыгыз Рита Мөдариковна. Рита Мөдариковна, һез яңрак кына yana бер тапкыр егетләргә гуманитар ярдәм алып барып кайттыгыз. Бу алауды җыюда кемдер катнашты? Рәхмәт, үзегез өчен. Без быел инде Стәрлетамак районы 26-нчы алау җыю алып бардык. 73 тонна медикамент, төзелеш материалдары һәм төрле кыйммәтле материалдар, дрондар, техника алып бардык. Егетләребез шул катлы шатланып каршы алдылар. Егетләребезгә барганда, менә былтыр инде мин яңа башлык булганга микән ситләтебрәк караһалар, быел инде косаклап, үзләренчә яхшы итеп кабул итеп, шатланып алауга инде без бөтә район менән җыйдык. Бында инде бер предприятиеларда калманы, ябай кешеләр, укытучылар, балалар, фермерлар, зур-зур предприятиелар бергәләшеп, бердәм итеп ошо гумконвойда җыйдык. Һәм гумконвой эсендә инде бу дрондар гына түгел бит, апайларыбыз селтәрдәр дә бәйләйдәр, носкилар да бәйләйдәр, һәм бөтә ошо гумконвойга бергәләшеп җыелган грузыбызды алып барып, егетләребезне шатландырып, еңү көтеп калабыз шул хәтлем бергәләшеп. Хәтта бына видеонан күрә, без мини-экскаваторда алып барганһыз. Әлеге көндә без бит инде наступлениягә барабыз, алга барабыз. Алга барган вакытта егетләргә окоп казу, блиндаждар казырга кирәк. Оны көрәктәр менән казу авыр. Шуга бездән инде менә полк Башкортстан егетләре хараган экскаватор алып барырга, без шундай мобильный гына бәләкәй мини-экскаватор таптык, шатланып алып бардык. Егетләр шатланып кабул итте. Аларга бигрәк үдегез куанганһыгыздар шулай. Без үземнең урынбасарлар белән шатланып, шуны менә төянек шул экскаваторда. Әлбәттә, бында ярдәм әзерләүдә ул районның һәм районда эшләгән, яшәгән барыһының да ярдәмнән тыш булуы мөмкин түгел. Бу ярдәмде җыйганда бер генә авылыбыз да ситтә калманы. Безнең Стәрлетамак районында шул хәтлем әүзеп кешеләр яшәй. Шул хәтлем яхшы йөрәкле, киң күңелле кешеләребез яшәй. Һәм бергәләшеп җыйдык. Башлык буларак инде үзебезнең халыкка карап, райондашларыма карап, шатланам. Бере лә ситтә калмай. Селтәр бәйләүме, акса йыумы, хат язуымы, бере генә лә ситтә калмай. Шул хәтлем горурланам үзебезнең халык менән. Һәм ошонда барганда инде безнең яугирләр зур рәхмәтебезне республикабызның башлыгыбызга Ради Фаритовичка җиткерделәр. Баргас әйтәләр, менә бер генә регионда ла бездә шулай автобуска утыртып алып кайтып, отпускыдан алып килеп, бер генә регионда шулай эшләмәй дип әйттеләр егетләребез. 20 көн һайын автобус йөреп тора. Безнең егетләргә карата шул хәтлем башлыгыбыздан игътибары зур. Һәм шуңа халык та тырышып, тугандары, күршеләре бергәләшеп шу ярдәмде күрһәтәбез. Без шатбыз. Рита Мөдариковна әйткәндә, бына гуманитар алау җибәрү ул республикала сынап тагайга һалынган. Һәр вакыт җибәреп торабыз. Шулай да бүген егетләребезгә иң мөһиме нимә ул? Егетләребез моны видеола может күргәнсегездер дә инде, мин үзем аптыраным. Без бит инде кыйммәтле әйберләр алып килдек. Иң шатланышып, мин шунда бер коробкамда тартып сыгардым. Ул балалар язган хаттар. Шул хаттарды йөгерешеп килеп шул хаттарды алдылар. Һәм хаттарды алган вакытта улар инде егетләр әйттеләр, иң кыйммәтлеһе ошо хаттар. Шул хатты укыганда утырып илайбыз диләр. Һәм хатка язганда мин инде кайткас уйлайм, яңа партия хат яздырырга кирәк. Һәрберен индивидуаль итеп, һәрбер мин дә Гөлсимә иланым. Һез генә түгел, мин дә утырып искитмәле. Ул егетләр тыңлаганда мин үзем уйлап торам инде. Нисек инде менә мин дрондар, рептар алып килдек. Алар хатка нык итеп шатланалар. Шул хәтлем шатланып. Бу халыктың терәге, шулай бит. Ышанысы уларга. Шуңа ла без инде урындарда хатындарын, әсәләрен, балаларын карарга тырышабыз. Улар егетләрне шул мораль яктан нык тотһындар өчен һәм төрле яктан тырышабыз. Егетләргә әлеге көндә рухтары ныклы булһын өчен безнең шундый үзебезнең рухыбыз нык булырга тиеш. Үзебезнең рух нык булһын өчен яугирларның гаиләһен
игътибардан ситкә сыгармас кирәк. Уларга әлеге вакытта районда нинди ярдәм күрһәтелә? Мына яугирләребезгә килгәндә, улар инде тыныс итеп хезмәт итәргә, хезмәт итһендәр. Улар хезмәт тә итәләр, шундай тыныс итеп. Һәм яугирләребезнең гаиләләре ситтә калмаган, һәрбер гаиләгә без индивидуаль карайбыз. Һанап кына караганнык, мына 24нче елда инде былтыр ел биләмәһендә без 2000дән артык юридик, психологик консультациялар үткәргәнбез. 100 кешенән артык медикаментлар бирдек. Торлак мәсьәләләре күп итеп эшләйбез инде. Торлак мәсьәләләре буенча 30дан артык кешегә һау кертү, газ кертү, өйнең теге түшәмдәрен ябу, ишек алдарын буяу, без ул ярдәмда гел күрһәтеп торабыз. Инде безнең волонтерлар, ирекмәндәр, олар инде гел ярдәм итеп тора. Мына илде хаклау безнең бит инде организацияларыбыз күп. Бездә инде районда 20дән артык шундый җәмәгать организациялар бар. Һәм ошо организацияларда күбебез ярдәм итеп, төрле яктан ярдәм итәргә тырышабыз. Ветерандар булганнар. Һәм беренчеләрнең движение һәм Шайморатов генерал исемендәге ирекмәндәр организацияларымы һәр береһе шул ярдәмды күрһәтеп тора. Гаиләләр инде күбрәк шул социаль вопрослар менән яки ниндәйдер документлар буенча ярдәм һорайдар. Үзләре егетләребез ялга кайтканда шул документлар буенча ярдәм күп күрһәтәбез инде. Кеше организацияларга барып, мына теге бюрократический әйтәйем инде шул кыягызлардан, кәртәләрдән куркалар. Шуңа без монда үзебезнең ярдәмебезне күрһәтәбез. Игътибарсыз калдырмайбыз шулай. Әйткәндәй, быел Бөек Киңүзең хикәялыгы һәм һезнең сәхифәгездә социаль сәтләрдәге кызык кына мәгълүмат күрдем. Советтар Союзы герое, Башкортстанда тәүгеләрдән булып алган был югары исемдә Григорий Пулькин, Бакхан, Александр Твардовскийның Василий Теркин поэмаһының прототипы. Был мәгълүмат ничек кайдан килеп сыккан, гомумән билдәле шагыйрь менән был герой ничек очрашкан? Мен үзем шул катлым аптыраным, инде нидән Буриказган сельсоветында барып, Садовка авылында барганда, мен беренче тапкыр фотоларын шунда күрдем, һәм күрдем дә аптырауга калдым. Был Башкортстандың иң беренче Советтар Союзы героена лайык булган кеше. Ул иһә безнең райондан икән. Григорий Степанович Пулькин, ул 23 яшендә Совет фин һугышында иң беренче ошо герой булып кала. 23 кенә яшь булган. Бала гына вакытында ул 5 сәгать буе дошмандарга каршы торган. Һәм инде моны Александр Твардовский, без аны беләбез бит инде, ул хәрби корреспондент, аны күрешеп, озак итеп һөйләшеп ултыргандар. Һәм шул һөйләшүдән һуң Александр Твардовскийның Григорий Пулькин исемле шигыре ла туа. Озак инде Григорий Степанович Пулькин, ул Твардовскийның Василий Теркин исемле поэмаһында прототипы булып тора. Мен шуқатлы. Ул һөйләгән тарихтар, димәк, поэмага ла килеп киткән. Ул кызык итеп мен ул шигырьләрен укып сыктым. Кызык шигырен да укуы, күз алдына шул егетте китергәндә икенче төрле. Но иң кызганысы 45нче елның январында Григорий Степанович Польшаны азат иткән вакытта үлеп кала. Мына әз генә кала безнең әз генә калган вакытта, мына 39нчы елда Советтар Союзы герое исеме бирелә, 45нче елда инде ул һәлак була. Бик кызганыч хәл. Без аның исемен мәктәпкә биреп, безнең урам авылында, Петропавл авылында урамы, аның исеменә мәктәпләргә бирелә, аллеяларга бирелә. Без бу истәлекне тотабыз. Гомумән районда 67 шунда истәлекле урын бар. Без инде әле менә уйлайбыз, ничек итеп уларды яңартырга, әле буяуын без буяйбыз. Гомумән Григорий Пулькинның үзенә айрым хатта ниндидер бер истәлекле урын кирәк. Минем уемда шундай, ошоны белгәндән һуң, Твардовский турында да белгәс, минем инде башымда шундай уй йөри. Без аңа обязательно берәй шундай урын табасакбыз. Эшләп куясакбыз, обязательно. Бына һәм әйтегез, истәлекле урындар күп дип. Ысынлап та хәзер һәрбер авылда күрергә мөмкин Бөек Ватан һугышында катнашкан геройларга арналган истәлекле стеллалар һәм башкаһы. Республика итәкчелеге бындай истәлекле урыннарда тәртиптә тотырга куша, әмма шулай да халык үзе лә зур теләк белдерә. Әлеге вакытта бындай эшләр тәмамлангандыр мөгаен.
Әлеге вакытта ул эшләр дәвам итә, тамамланган дип әйтә алмыйм. Бездә бит инде 67 шундай урын, аның һәрберсе буяйбыз, без аны плиткаларын куябыз, яңарту. Безнең инде яңа менә Рощинский биләмәһендә яңа стелла барлыкка килтерү, аны үзгәртү, аны этабы алда тора, инде проект көтәбез. Аның өчен спонсорлар эзләйбез. Ул бит инде 9 майда гына бу эшләр бетмәй, ул 2 еллык ел буе дәвам итә, һәм без бу эшкә нык зур игътибар менән карайбыз. Безнең өчен 2 еллык 9 майда без нык көтәбез. Безнең өчен нык мөһим дата. Районга килгәндә инде 7000дән артык яугиребез киткән. Шуларның 11-е Советтар Союзы герое исеменә лаек булган. 1000дән ашыгы төрле медалдар һәм ордендарга лаек булган. Бұл біздің өсөн бик зур горурлык. Шул хәтлем Стәрлетамак яугирләре өчен горурланам. Әлеге көндә менә яугирләребез 700 кешенән артык, 675 кеше инде. Бөек Ватан һугышында 7000дән артык яугирләребез һугышта булган. Һәм бына әлеге вакытта 9 май якынлаша, район был сарага ничек әзерләнә, ниндәй саралар, нимәләр үткәреләсәк? Район республика кебек зур итеп ошо байрамга әзерләнәбез. Без инде Стәрлетамак районында шул стелла янында безнең бит инде районный центрыбыз юк, үзәгебез юк. Шуңа һәрбер авылдарда без үткәрәбез үзебезнең саралар. Быел инде без аны парад менән үткәрәсәкбез. Район весь йыеласак, без яңа Золотоушка авылында стелла асасакбыз. Һәм парад менән егетләргә яңа формалар алдык без. Барабанщицаларга яңа форма алдык. Без хәзер гимнды бөтәбез дә йырлайбыз. Гимн безнең ул теге обязательный требование булып тора. Бергәләшеп, Алла бирһә, 9 майда бергәләшеп үткәрәсәкбез. Республика күп бездә әзерләнәбез. Үлемһеҙ полкта катнашалар. Әйе. Һәм барһала буласак. 9 май ысынлап та үзебезнең батырларыбызны искә алырга, бүгенге геройларыбызны кадерләй, хөрмәт күрсәтә торган мөһим дата. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Стәрлетамак район хакимияте башлыгы Рита Самигуллина һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.